сызганып, яңадан яңа үрләргә, яңа биеклекләрне яуларга тырышырга, Алла берсе. Менә шуңа көч булсын, дәрт булсын, һәм бердәмлек булсын, дуслык булсын. Юбилеем белән, Татарстан. Полгода ипотеки за счет застройщика. Квартиры Акбарс Дом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295 77 77. 30 август күндүзгү сагат 11. Халык бәйрәме уйнагыз гармуннар. Камал театры каршындагы мәйдан. Катнашалар Татарстан һәм Россиянең фольклор төркемнәре. Ринат Валиев, Наил Сәгъдиев, Булат Хисмәтов, Фәнвали Әхмәтов, Рөстәм Закиров, Резида Шәрәфиева, Сирина Зәйнетдинова, Рөстәм Асаев, Ришат Тухфатуллин, Зәйнәп Фәрхетдинова, Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле, Казан бию ансамбле, Казан нуры оркестры. Спешите! Грандиозная распродажа меховых изделий. Цены от производителя. Только 5 дней с 26 по 30 августа. Казанская ярмарка. 4-й павильон. Мы решаем задачи и заботимся о каждом. Максимально выгодные условия для вашего бизнеса. Реклама на ТНВ и Волга-радиусы. Телефоны 843 5 705 100 5 705 095. Эфирда жырлы-моңлы татарча караоке тапшыруы. Аның қонағы бүгін мен, Мирсәет Сыңғатуллин. Әйдәгіз біргәләп, халқыбызның матур жырларын жырлыйық. Кірфіңе тамармын мен деген жырын башта Шамил аға Манапов, Әнвер аға Бакиров қайтып берген. Yazып қарағыз әлі деп. Әнвер абай аны bu jır teksti түгел деп кире барып жиберген. Сарапа аны үзенә алып, шундый мотор итеп җыр чыгарган. Һәм менә шушы җырны мотор итеп җырлаучылар бүгенге көндә бик күп. Иң беренче ул җырны Вафира Гыйзатуллин чыгарды бугай. Мин дә менә шушы җырны җырлап карарга булдым, чөнки Шамил Манапов минем якташым булганга күрә дә аны хөрмәт итеп һәм шигырьдә һәм көйдә миңа ошады бу җырның. Һәм сезгә хәзер шушы Шамил ага Манапов җырын Кирфеңгә табармын мин дигән җырны тәкъдим итәм. Һәм хөрмәтле дуслар, бергә шул җырны җырласак, мин бик шат булыр идем. Gitme deyip gözüme karısın, gözlerinde senin karurman, gözlerinde senin iğne karan, doğasında dur kaymanı. Yüreğinde soğuş dolu, gözlerinde yiğen kara, savaşında dur kaymana. Yüreğinde soğuş dolu, gözlerinde yiğen kara, savaşında dur kaymana. Yüreğimde titken şişme, aşkındır amini alga, akmaydır amay şişme, yüreklerine
şişme yıraklarga yıraklarga gitme deyip göz yaşın tükme akmay duralmay şişme yıraklarga yıraklarga bir qaytırımın ələ kükerək Yanğır bulub yavarımın min Yanğır tamşıları bulub Kirpigine tamarımın min Jirge düşüp jitkençip Bik sağındım canıyım dip Kirpigine tamarımın min Jirge düşüp jitkençip Bik sağındım canıyım dip Kirpigine tamarımın min Kirpigine tamarımın min Үнсе авылы жырын мен консерваторияда оқығанда үйренген едім. Һәм шуннан берле шул жырны мен жырлап киләм. Күп кенә шәһәрләрдә, авылларда бу жырны бик яратып тыңлыйлар һәм дә хәзерге кайсан гына жырласаң да ул жырны бер кайчанда кире какмыйлар. Менә шушы жырны сезгә хәзер кадерле дуслар тәкъдим итәм. Үнсе авылы жырын бергәләп жырлыйк әле. Bizning avul üstlerinde yıldız yana yaktırakla Yıldız yana yaktırak Ayga da yıldız bik yakın Sin gene minnen yırak Ayga da yıldız bik yakın Sin gene minnen yırak İsmeli jil tuqtalı jil üzmegiller şəşəginlə üzmegiller şəşəgin Alğa kilmey belib bulmay başının ni küreşəgin Alğa kilmey belib bulmay başının ni küreşəgin Kıblalardan isken jilden bügle talın nişkəsile bügle talın nişkəsi Yüreğimnin saf jirinden şığa sağış şişməsi Yüreğimnin saf jirinden şığa sağış şişməsi Sızdırıp dağlar atkan şaqta yaman subula yazınla Yaman subula yazın Ayrılasın aldan bildim Yalğız kürdüm qırqazın Ayrılasın
Казан кичләре дигән җырны ике талантлы шәхес иҗат иткән Сара апа белән Хәсән Туфан. Шундый ул үзенчә шундый моңлы да һәм шундый кызурак җырда дип әйтер идем аны. Гомумән Сара апа Садыкованың җырлары миңа күңелемә бик ошый. Шуңа күрә хәзер сезнең игътибарга тагын бер Сара апаның җырын тәкъдим итүбез абыз, кадерле туганнар, дуслар. Ул җыр Казан кичләре. Әйдәгез әле бергәләп шушы Казан кичләре дигән җырны җырлыйк әле. Gilele idelen jile jile yollarga şeşekler sibelem ak bullap saf bullap iste kalasın Kazanın kaderle kişilerim ak bullap saf bullap iste kalasın Kazanın kaderle kişilerim Doğanil şakırgan zor yollarga Gider sanlarda bilmağından Uzatıp kalırsın bizni Kazan Malasın ışırgan kıştıman Uzatıp kalırsın bizni Kazan Malasın ışırgan kıştıman İdilge suzulgan ayılı yoldan Tınığına mıngına jıran Sağanlar biz dostlar bu kişilerini Çeşlerge şolkırgan şırdada Al güller sibegez bizning yo'lga İdelening irtaniga jillari Mangiga amaniga iste qolsin Qozonning qadrli kishilari Mangiga amaniga iste qolsin Kazanın kaderli kişilerim Kazanın kaderli kişilerim Бүгінгі ұшырашуыбыз ақырына якынлашты. Келесі ұшырашуға қадар сау болыңыз. Мин хәрби врач. Сезнең гөлбикәгезне күреп, шатланып, моңланып, елмаеп, көлеп, дәртләнеп утырдым. Мин Казан кызы. Рауза апа, сез минем кумирым. Сезнең уйнавыгызны ихластан ышанып карыйм. Минем туганнарым юк. Әмма якыннарым, дусларым никадәр күп икән. Шуларның берсе сез. Яшқы бірні
Uza diller uzanı kursan ide, uzan çata tuttu balık yüreğim bir sen ide. Uzan çata tuttu balık yüreğim bir sen ide. Bilimle uğraştırasın. Karşılıklarına oynayalmadım. Oynayalmayayım çünkü üzümünü tutalım sahnede. Ben nindidir gül tergiş sahnede ben ekri yürüy bilmeyim. Şaban minde gül aşkını var nindidir. Mena hazır 90 yaş. Hatın kız yaşırıyadılar. Enes yaşın yaşırıya diyişmeyin. Men onun ömrünün uzanını bilmedim. Ne için diysen, men bütün ürünlerim, oynayan ürünlerim benim bütünüsü buldu girayınlar. Kızlar, gül men neşe yaşları, hatta men yaş kızlarını oynadım. Şuna göre, naverna benim yaş uzanını sezmegenimdir benim. Teatrda men işi başlayan vakitte yaşlardan bir men idim. Hazır teatrda en ılı kişilerden sanalan bir men. Bir men hazır teatrda. Ilılar bilen men kirgen vakitte her birisi tarih bulurday ince birtikleri. Teatrını tüzügen artistler bilen işledim men. Kim tuvar iken? Ul bulsa da yarayı, kız bulsa da yarayı. Tek bəxtdi isenligi biregine tutsun. Eğer de ul bulsa, lütuf edip kuşağa yaramaz mı iken? Yok, yaramaz da gerekmez de. Men 1928 yılını tutum. Benim etiğim benim okutuşularıydı. İlk bir okutuşularının avtoritetleri büyük zor idi. Onlardan da okumuşlu kişi yok idi. Konsertler koyarlarıydı bayram vakitinde. Ol bayram vakitlerinin ilk mine kadar sağınıp silemeyin. O vakitte bütün ne ikinçiydi. Giteleriydi. Halk bayramga hazırlana, suyalar, sıyırını nerse suyup, bütün avul halkın aş pişirip, kumaşlar pişirip alanı siliyorlarıydı birinciden. Mektepke bayram, nasıl bayram bilen, şın bayram bulatırganı yerlik. Anan demonstrasiyaga keteleri. Avul boyunca ura kışkırıp yaşasın Sovetler Sovyeti bilen, jurnaliler bilen, lozunglar bilen avul eğleneleriydi. Şundan koytkandan soň balalarga kapşık pranikler, kapşık konfetler koytaları, balalarga şolarını ileşeleriydi. Balalar şatlanarlarıydı. Mine nindidir bayram var idi. Bir motoreti garmonda oynadır ya, teleyen garmonu var ilanın, özü yasagan 2 garmonu var ilanın. Enke benim oynadığı Holyabanı'nın en iyisi, mine de hatırlayayım. Ula hatta ben şul durduş yaşlarda bulganındır indi. Mine şul sahne altında oturadırım indi. Ula ittirip qarab oturadırım indi. Mine de jırlataları, benim 3 türlü jırım var idi. Time, kubelek, şöyle eterli kubelek, sileşim, dağın matros gibi. Mine şularını biyiteler idi. Jırlıydırıyım, siliydiriyim. Mine şundan benim ko'nglime kirib qolgan axir mine bu artistka bulu degan bu isabı bo'lgan edi mende. Shu vaqtdan o'q mende tug'an olay birlar. Men tush ko'rdim. O vaqtda benim ettiğinin enisi bilen, abi bilen babay ölgenler idi endi. Şular bizning eshik tübünde galuşlar tura. Mana şu galuşlarını alıp gittiler. Abi bilen babay. Tushimda.
Шуннан минем күңелемә курку кирде инде. Кырык беренче елда сугыш башланды бит инде. Сугышка китте. Әнкәй калды. Biz 3 bala. Энем бар, сеңлем, энем, мин. Миңа 13 яшь ул вакытта. Сеңлемә 9 яшь, энемә 7 яшь. 3 бала. Шуннан әнкәй бер 8 айдан соң әнкәем минем үлеп китте. Biz yetim kaldık. Ilın en ılısı min. Ул балалар шығып, шул зиратқа қарап жылап тұралар денді. Ашарға кірәбіз. Мен бір нәрсе білмейін, келіш мен қалдым. Bir нинди іш білмеймін. Менә шул келіш мен қалдым yetim. 3 баланы қанаға керек, тұрмыш аппарға керек. Үлмәскә керек, ул вакытта бит ачлык кетті бит инде 42-нче ел. Кешенең йөзе сарыға әйләнде. Ул вакытта ачлыктан теге яшел үләннәр ашап. İşte at kulakları, kıl soğanı, şulanı sataları, şular aşlar pişirirler, at kulaklarından piyarşkiler pişirirler, alabutadan aş aşılarıydı. Halk şimdi hareket işte, berengi yapraklarından aşlar pişirirler bu vakitte, bilesin. Şimdi ağırışırlar. Jullar düzeltip girdim elimin. Uraklar vurdum, ben pişenler yedim. Şaptım, bir nerse var. Kolxozda bütün işini işlep gelgen kişimin. Bütün işini. 1 hektar bana urak vurga verdiler. Mene böyle aytıp urak vurgan vakitler. Şul aytıp 1 hektar. Bilesiniz o kiçkine 13-14 yaşlık balaga. Rizikmi mene şuşunda köterip taşıdık biz 3 bala. Şul xatlı benim şundan шығып қалды болған. Білмәдім мен аны, аңламадым да нәрсе екенін. Позвоночник сколиоз. Менә мен хәзер уйлап торам. Ничек мен яшим икән? Тапқан бір сөз, имеш сайысқанда сайысқан. Өзің кімсің ул хәтле? Өзіңнің Кәҗә Солтан кыз икәнлегенә онытма. Башың беткере. Әтинең энесенең кызы Зөбәрҗәт исемле. Ул тур артистка буласы кирәк, кино артистка буласы киләнең. Казанда бит бөтен киноларны карап бара, спектакльлар карап бара, миңа кайтып сөйли, бөтен нәрсәләр, яңалыклар, җырлар, биюләр өйрәтәде инде ул. Менә Казаннан кайтып. Менә ул минем артистка булырга теләгемне бик яхшы беләдер. Шуннан соң карый, объявление тора. Bu хәзер сугыш бетте бит 45-нче елда. Әти кайтты. Әти кайтканнан соң 8 ай торды мин алар белән. 1946 ел булды. Роза, әгәр синең артистка буласың килә, менә мин объявление күрдем. Театр каршында ачыла икән студия. Шуңа студентлар җыялар. Тегәдә ни булса тизәк кенә килеп җит. Тавышы мәйбәт булды. Природный табигать биргән тавыш миндә. Мин укымаган, минем музыкадан грамотам анда юк. Менә шуннан минем теге
алған вакытта жырлатып карадылар. Шунан укып киттим мен 46 елдан. Андан соң инде 48 елны бітіріп, ол студияны шунан мені қалдырдылар театрға. Жыршы olarak. Жыр. Çünkü біреу де жоқ жырлаушы. Қазірде жоқ. Қазірде бар деп айтмайым. Ол жырлайлар алар. Тауық та жырлай. Тауық та өзінше бет матур етіп жырлай. Міне шундайырақ. Жырлай біле тұрған кішілер керек. Театрда. Var kelganlarmi yo'qmi? Kelinni ko'rmagan bit ali? Kelin shiva. Shilaymi? Ishlaymi, o'qiymi? O'qiy, soyal bilan bir ilinib tutsa. Voyga. Arg'ayotda kelmadik, birga yoqdan keldik biz. Siz sog'inganni bilmadik, o'zimiz sog'inib keldik biz. Voy, litera, voy, o'tir litera. Birinci yılına Galyabanı spektaklini koydular. Galyabanı'da bana vermediler rolünü. Şakırdılar opera tiyatrından. Opera jırşısı rıkırıbını aytalmaydır. Yani aktörüskü bir narsa yok. Türkçe jır. Bir oynayıp onun bilen repetisiya yasadılar. Bana o vakitte Karim Kırmanı degen bir bayan iyiydi indi. Direktör Ravza Karabıra oturarsan adam oynarga turib kelmegay deb aytib qo'ydi u. Men былай да массада катнашабыз, менин рөлләрем бар. Мен беләм бөтенесен. Мен чөнки авылда да мен әнә Галябанулар, әнкәйләр куеп биргән вакытлар бит минем колагымда калган. Мен ул миңа бик каты таныш. Ишулар йөрәк әрни, унисе килә, репетиция бирмиләр, юк, репетиция утырам. Шуннан соң мине чакыртып алды. Şirazan'ı bir sarımsak kapıydı o vakitte bizim главный rejissöründe. Rozu, sen küp nerseni bilesin, nerse kiyen şunun bilen oynarsın, sen bugün uje kiş bilen Galyaban'ını oynaysın. Şu ayıttırıp men Galyaban'ını oynap gittim 51. yılına. Bir repetisyasız. Halk Galyabanı halk birlikler yok. İşitlerini vata kirgen vakit halk bir katı yerde o vakitte. Mene şundi Galyabanı 50 nikatlık kul şovuptırdılar men oynağandan sonra. Rozapa teatrda o'zi tutturgan aktrisa. Onun ko'k tirish, onun ko'k maqsadchan, umuman kishi olarak mana bilamaydi shunday kishi. Tunna qursan ayda Rozapa, mana shu sahnani ishlagan desang, Rozapa turadi, sразу ishlay boshlaydi. Mana bir nimdi. Mana ul Galyabanuni bilmagan kelish, mana bugün kirib o'ynadi deb aytganga kirib o'ynagan roli. Zangarshal shulay yo'q. Mana ko'rasizmi? Tatar xotin neler ko'rmay. Naq shunday mana narsa degan so'z. Ul әзір bo'lgan o'ynarga. Malayım şuna ilengeç. Жылы көз yaşlarım kipti. Көңілім қатты. Anısı bitelanın facia tügel vazifa hanım. Sizge aytırgan zat. Sizge anımından tezrekkine quvub çıgarıga kerekti. Tezrekkine onlardan qutulurga kerek. Bizning o'rinda siz nishlar ediniz? Men mi? Onu mu? Men onu milisiyi şaqırıp, sebep çıgarıp optırır edim. Ravzapa o'zi bir shir. Ol bizning uchun bek qadrli kishi. Men baxtli ona bilan birga shu teatrda, shu sahnada birga ona bilan ishlayman. Ol bizning teatrning mo'ngi.
Ул безнең мәсьәләбез. Аның кебек мәсьәләне җырлаган җырчыларны мин белмим. Аның үзенә бер төрле тавыш Ходай Тәгалә биргән. Шундый тавыш, шундый моң. Роза апаға артист булыр өчен табигать Алла Тәгалә бик юмарт бүләкләгән. Аның беренчедән сибәр матур йөз, буйсын, ачык дикция сүзләр, аның менә чатнап тора инде бөтен җирдә ишетелеп, һәм әлбәттә сирәк кешегә генә бүләк ителә торган, аның матур җырлый торган моңлы тавышы. Lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahu ekber. Şiver kız, yüzünü aç. İnsanlar aldığında her nerseni açarga kitap ruhsat ite. Менә шулай. Ул Мәскәүдәге галәмәтне күрсәгез, аны күз алдына китерүе кыен. Бүтәнсе бергә катнашып, менә сабантуй ясыйлар. Залда. Менә шундый галәмәтләр булды. Иң беренче татар музыкасы, зәңгәршәл, билетлар юк та юк, аның белән сату итүчеләр ул вакытта монда асып куеп билет сатмыйсыз дип йөрүчеләр. Менә аннан соң шакырдылар атлы ниләрне гаскәр китерделәр, милиция китерделәр сакларга. Хәзрәт, бу нишләвегез? Күкрәкләренә җиннәр уйнаган көрле мәйсәрә. Аларны тузгытырга кирәк, әле тагын карыйм әле, бисмилла. Хәзрәт, бу нишләвегез? Андагы җиннәрен туздырырга кирәк, аларның да иманны кимереп яталар. Хәзрәт, булай ярамый, мин кычкырам. Ана күрәсеңме җиннәрен кычкыртмакчы буласың, син аларны тыңлама. Җенеңне качырыйк, җенеңне. Мин авыл кызыгына, мин эшем күп, эшләтәләр, эш күп, җырлыйм, халык йөри, халык ярата. Менә көннәшү бар. Көннәшү безнең иҗат кешеләр арасында көннәшү дигән әйбер бар инде бик каты. Алар миңа каршы нәрсәләр генә оештырып бетермәделәр. Әллә нәрсәләр, мин берсенә дә исем китмәде. Чөнки мине бик ярата дия, завтрупыбыз бар ия, Мәрьям апа Шанышева. Миндә бик күп хатлар, тамашачылар тарафыннан хатлар минем архивымда, алар иелеп торалар. Ondan soң ул антрак вакытларында, тәнәс вакытларында печеньеләр кертәләр. Ул вакытта бит инде комсомол бар. Комсомол секретары бар, Роза Ибрагимова. Шуннан соң мен әйтә, Роза ди, әле минем белән бар райкомда ди. Шунда алып китте мине үзе белән иптәш итә. Анда бер моряк бар ди, айткан ди. Менә карарсың әле ул җегетне ди мен әйтә. Шундан соң мин бар ки, аның белән бергә йөреп бардым, утырабыз. Тыздабыз килеп бер моряк йөри. Тыздабыз тында бара, монда бара, тында бара, монда бара. Biz kinoga bardık bir mərtəbə, ikinci mərtəbə kinoga bardık, tağı çakırdı, bardık, koltuktan da almayı, insaflı, birinin meytem şemiken bu kişi bugünümden güne ölemeydi, işmeyken artist xalqına turuşu taşı saylağı bir ağır. Çünkü bizden mene degen kızlarımız var, iskitki şeybet, mene səhneden aşık bulanlar, jigitler, əzrəkine öğret iteler, Üylənişələr, bir yıl duralar, künləşə başlayırlar. Şundan turmuş bitə, ayrılışalar. 66 yaşау dövründə türlüsü bulğandır indi. Çünki min anı нәрсә дип әйтим, ярату бит ул күп мәгънәне аңлататырган нәрсә. Яраты бар, табигатьне ярату, яраты бар, хайваннарны ярату, яраты бар,
киімні ярату, нәрсе, ол тұрмышны хатын білән ерінің бітірісін яратуға ғана қайтарып қалу, ол дұрыс болмас еді. Бір-біріңні суырлау, бір-біріңні аңлау. Мына ол, бүтін ол яратуға да кірәді енді. Ол ярату, шуңа көрі айтам мен, яратуға ғана қайтарып болмай. Біздің бір малайымыз болды. Барак, ол барактан қарайы пивнушка болған ол. Шуны квартира жасап берген аңа. 11 квадрат метрда пиш, кирағазлар, сразу теге ишікні ашып кіруге, салқын кіретіған ишікке қаршы ишік. Стеналарда бос. Мына шунда бала білән тұрдым мен. Баланы көпмі ауырды, бала білән ғазапландым. Бір халықта шундай сөз бар. Бір ел артистка білән тұрған ир кішінің тұрмышы 2 елға санала деп. Ол айтайқан, әйе, әтейің нешлен ең ашылағанда. Кейіне де шығып кейті. Әнең нешлен артынан тубарисқа артып қа. Баланы қалдырға кіші yok. Ішке барға керек. Шунан соң мен аны алып кеттім өзім білән. Прожектордағы жігітлер әме айтам, сіз де тұрып тұрсын енді бала деп айттым енді де, анда қалдырдым да кеттім. Бір заманларына бізні мәшіттен қартлар тұтып шығалар да, 2 ағашқа бәйлап қоялар. Шу уақытта теге жігітіні бәйлап қоялар, шәкітіні, дейлі сөйлес ойнедір, мені 2-ші ағашқа. Шунасын бір заманларына тауыш естілі баланы Тимәгіз мені мәнеге, тимәгіз мені мәнеге, жылыйық бала бір. Бек қызғандым, çünkü мен таба алмайм бит, біз бит. Бала таба алмайбыз. Артистларға бик ауыр бит, бала табырға юк. Мүмкіншілік юк бит, қарарға юк. Мүмкіншілік юк. Шундай вақытлар өтті енді. Бик қызғаныш болды. Менің 2-ші бала болмауым. Особенно мен тілеген едім қыз бала. Қатып күле тұрған ғадатым бар менің. Сәхнәдә дә, ойнаған вақытта да ғұмымен күліп жүремін. Хәсретімді бір кімге де көрсетмеймін. Примерға бала бұлай айтып жырлай тұрған еді ол. Туқтайымды, туқтай арық бірға. Нешік мен шушы 90 яшқа келіп жеттім екен. Шундай ауырлықлар көрген кіші мен. Ауырлықтарынан нендейлергіне оның үстіне ауру. Оның үстіне келіп басты мені аурулар. Мен бір кімге де айтмадым ауруханымны. Мен онкологический ауруда болды. 8 операция өткердім общий наркоз білән. Ол бір наркозны өткерсәң 10 yıllık ömrün кетеді деп айталар. Міне, әлі мен общий наркоз білән генә өткердім. Әлі наркозсызларын есепләп тұрған жоқ. Аланы мен бір театрда менен 1 milyar еді. Алтын ашқыш білән күміш иратны ашсалар, bu сихірім шунда ашылар. Мына хәзер бикәмәт. Мына шушы сурат сиңа ішеткәш біләсіңме? Менің атымнан қалды елесің Ну, аның бір не бар, яқшы яғы. Туп-тур айта тұрған, тырыш, чисталықны арата тұрған, матуриттер яшарға, миңа оқып бітірге де, ол ярдам етті, бүгін күнге қадар біздің шулай жетуігізге, мен аңғар ярдам еткен болсам, оны яшаттыр үшін, қазірде айтам, мен яшайым, оны яшаттыр үшін. Benim bir riyimde yok, bütün buruşum onu yaşatıyor için. 90'a kadar yaşattım dedim, yaşattım. Hazır mına 95 deyip aytıp koyayım da, onun sonra bir şanım jeti almıyor, hatta 2 yıl yaşatsam, ben dik
тыныч булыр иде. Барыбызда читтә, якында, туган якта яшәүче милләттәшләребезгә зур рәхмәт һәм күп сәламнар. Сухость и комфорт важны для женщин не только в эти дни, но и каждое мгновение повседневной жизни. Тысячи из нас страдают от такой неловкой проблемы, как недержание мочи. Вам знакомы трудности с мочеиспусканием, рези и тазовые боли? Вас преследует чувство дискомфорта? В любой момент в очереди, в транспорте или на работе вам может понадобиться отлучиться в туалет, но такая возможность найдется не всегда. Опыт подсказывает, что на людях лучше громко не смеяться. Вы опасаетесь чихать и делать резкие движения? Каждую минуту вы боитесь попасть в неловкую ситуацию? Хватит терпеть! Доверьтесь многолетнему опыту физиотерапии. Аппарат «Нанопрост» – это прибор медицинского назначения, действие которого направлено на снятие тазовых болей, уменьшение застойных явлений и тонизирование мышц тазового дна. Он способствует снятию воспалений и отеков, налаживая работу всей мочеполовой системы. «Нанопрост» – незаменимый помощник в борьбе с неконтролируемым недержанием мочи, гиперактивностью мочевого пузыря, геморроем и хроническими запорами. Выбирайте простой и безопасный путь к комфортной жизни. Информацию о приборе «Нанопрост» узнавайте по телефону 8 800 100 ровно 61 11 или с мобильного на короткий номер *2013. Звонок бесплатный. Прибор «Нанопрост» сочетает вибромассажное воздействие и пульсирующее магнитное поле. Это помогает добиться заметного эффекта в борьбе с болью, способствует снижению отечности, воспаления, нормализации тонуса мышц и чувствительности нервных окончаний. Регулярное использование аппарата «Нанопрост» направлено на борьбу с хроническими недомоганиями в мочевом пузыре,
уретре, почках, яичниках и матке. С его помощью можно уменьшить проявление геморроя, в том числе у недавно родивших женщин. Он способствует снижению болезненности менструации у девушек и может помочь справиться с недержанием мочи у женщин старшего возраста. Прибор NanoProst выглядит как обычная подушка. Вы просто садитесь, подключаете прибор к сети и отдыхаете. Сидите на подушке, общаясь с семьей и друзьями, или делайте массаж за просмотром телевизора. Всего 15 минут в день, и вы заметите, насколько комфортнее станет ваша жизнь. Очищение застоев, улучшение тонуса мышц и активизация местного обмена веществ – все это направлено на нормализацию мочеиспускания, снятие воспаления, снижение боли и поддержку тонуса мышц. Вместе с медицинским прибором NanoProst вы можете улучшить работу тазобедренных суставов, снизить частоту запоров и уменьшить проявление геморроя. И, конечно, улучшите свое самочувствие. Откажитесь от дискомфорта, боли, стресса и начните наслаждаться жизнью снова. Вместе с прибором NanoProst это реальность. Информацию о приборе NanoProst узнавайте по телефону 8 800 100 ровно 6111 или с мобильного на короткий номер звездочка 2013. Звонок бесплатный. Аның исеме көчле ташкын, давыл, ут өйермәсе дигән мәгънәләргә ия. Һәм тормышта да ул ташкын булып килеп кереп, ут өйермәсе уйнаткан шәхес. Бүгенгә әдәби хәзинә тапшыруында язучы, драматург, җәмәгать эшлеклесе Туфан Миңнуллин иҗаты белән танышырбыз. Туфан Миңнуллин 1935 елның 25 августында Татарстанның Кама Тамагы районы Олы Мәрәт Хуҗа авылында туа. 1952 елда орта мәктәпне тәмамлаганнан соң төрле урыннарда хисапчы булып эшли. 1956-61 елларда Мәскәүдә Михаил Щепкин исемендәге театр училищесында укый. Аны тәмамлап кайткач, башта Минзәлә драма театрында, аннары Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында артист булып эшли. 1964-67 елларда Казан телестудиясында мөхәррир, Чаян журналында әдәби хезмәткәр. 1968 елдан Туфан Миңнуллин әдәби иҗат эше белән генә шөгыльләнә. 1975-77 елларда Мәскәүдә югары әдәби курсларда укып кайта. Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Константин Станиславский һәм Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләкләре лауреаты, Татарстанның халык язучысы. 2012 елның 2 маенда вафат була. Халык һәм туган җир өчен җавап тотканда зур көч кирәк. Һәм аны миңа туган илем, газиз җирем бирә дип әйткән Туфан ага. Без бүген аңа көч һәм илһам биргән туган авылы Олы Мәрәт Хуҗага кайттык. Мин бирегә еш кайтам. Бу минем инде бер кайтып стажда кала торган урын минем туган нигезем. Әгәр мине шушы туган нигеземнән аерылсалар, мин белмим, бүтән нинди эш белән шөгыльләнә алыр идем. Мин туган нигеземнән аерылып, дүңгәләк шикелле дөнья буйлап тәгәрәп йөргән авыр язмышлы кешеләрне бик кызганам. Минем аларның яшәвем бердә тулы чын мәгънәсендә яшәү дип уйламыйм. Аның туган нигезе, үз куллары һәм авылдашлары ярдәме белән төзегән йорты, 60 яшьлегенә бүләк ителгән өе, барысы бергә Туфан утарын хасил итәләр. Ул биредә ял итәргә, җирдә казынырга, балык тотарга яраткан. Мәрәт Хуҗа халкы белән берлектә чишмә күлләрне чистартып торган. Үз бакчасында да матур күл булдырган. Монда барысы да аны юксына. Хәтта Зифа камышлар да Туфан ага кайтмады микән дигәндәй, күлдән башларын сузып карыйлар сыман. Туфан абый Олы Мәрәт Хуҗа авылын үлеп ярата иде. Без хәзерге көндә дә, лектә хәзерге көндә дә Туфан абыйны Мәрәт Хуҗадан, Мәрәт Хуҗаны Туфан абыйдан башка күз алдына китерә алмыйдыр. Туфан абый 90-нчы елларда Олы Мәрәт Хуҗага яңадан сулыш өргән кебек булды. Ул инде менә мондагы яшьләргә бүгенге көндә хәлләнеп, улы, матур тормыш кырып җиргән яшьләргә бик күп ярдәм итте. Унлаган егетләргә, егет кызга ул инде үзе ярдәм итеп, әйдәгез төзегез, сез бит яшь кешеләр, төзик, бергә шулай авылны яшәтик дип, шулай итеп менә актив рәвештә дип әйтик инде булышты. Аның инде Туфан абый авылда, әйтәм, бала чага кебек ул сиремдә ятадыр. Сиремдә унарга
кеше булмаганда хәер инде. Менә шундый әйберләр бар иде. Үзенчә инде йорт торгызып шушында тракторлар алып, шул тракторлар белән әле кеше бакчаларын сукалап, бушлай булышып, ярдәмләшеп җирде. Берсендә Марсель Галиев сөйләве буенча инде Т-25 дигән трактор бар иде аның. Т-25 тракторы. Менә шушынага утырып, шишмә күрсәтергә алып китә Туфан абый буларны. Туфан абыйның бер гадәте бар яның. Ул артка борылып карый белмидер. Машинасында утырса да, тракторга утырса да артка борылып карамый. Артның бар икән дә белмидер. Шишмә бер 300-400 метр Туфан абыйның иннән ераклыкта, шунда барып җиткәнче артистларның берсе дә арбада калмаган. Килеп Туфан абый туктый, борылып карый, беркем дә юк. Бөтенесе начар юл, авыл юлы, сикертмәле юлдан барганда кыйлышып калалар. Туфан абый ул мәзәкчән, мәзәк кеше, уйланырга яратадыр, хыялланырга яратадыр. Авылның киләчәген Туфан абый бер вакытта начар итеп күрмәде. Her bir әйбердә иҗат ята. Менә шушында җир белә элемтә һәр вакыт кешегә теге борынгы грек мифларындагы антей кебек. Җиргә басып торсаң, ул син үзеңне көчле итәсең. Бер гаҗәйп сыйфат. Менә мин самолетта очмыйм бит.